Татарстан журналистлар йортында танылган замандашыбыз, тележурналист, шагыйрь Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Илдар Кыямовның иҗат кичәсе үтте. Бу истәлекле чараны Кыямовлар үзләре алып барды. Егет кешегә 70 төрле һөнәр дә аз дигән мәкаль әйтерсең нәкъ Илдарга әйтелгән. Бәллүр каләм конкурсы 30 имәни бүләге иясе, халыкара һәм республика җыр конкурслары җиңүчесе Илдар Кыямовның фәлсәфи, матур шигырьләр язганын күпләр белми дә торгандыр. Илдар шигырьләрен сабый чактан ук яза. Хәзердә иҗаттан туктаганы юк. Җырларымда җирсүен басмасы 50 яшьлек уңаеннан нәшер ителде. Аның иң зур хәзинәсе Кара Чишмә карьясы. Ул тарих төпкеленә төшеп, хәтта хуннар чорына кадәр барып җитеп, туган авылының кайчан, ничек барлыкка килүен ачыклаган. Иҗат кичәсендә Илдар Кыямовның хезмәттәшләре, якташлары, укытучылары һәм дәрәҗәле кунаклар катнашты. Узган бер этапларга нәтиҗә ясап, аларны китапларны теге киштәгә тәртипләп тезеп куясың, бит я булмаса архивны, кәгазьләрне дигәндәй рубрикацияләп, исемнәрен билгеләп дигән кебек. Менә шулай тормышның тәртипкә китереп, тәртипләп кую фарыз дип уйлыйм, лазым. Чөнки үзеңә алга таба эшләр өчен дә җиңел була. Һәм менә 50 яшь инде ул үзенә күрә бер этап. Аллага шөкер ирешелгәннәр бар һәм эшлисе килгәннәр әле тагын да күбрәк. Китап чыкты. Тагын берсе әзерләнеп килә, якын көннәрдә чыгарга тиеш бу Ширмешән районының Әмир авылы тарихы.